Hayırlı gün kadir dostlar. Bugün biz bik motor meclisке jıyıldık. Mine biz barımızda yoratkan jırşыбыз Elfiye Апа Авзалованың яқты істелеген қалың қабат көңіллерден өткерішекпіз. Elfiye Avzalova isimdегі өзетте, шушындай мотор залда, аның жырларын тыңлап, біраз сихірленіп отырдық. Фотоларға қарадық, Elfiye Апаның сәхнеге мінген чағынан башлап, соңғы еллардағы концерт фотолары бизәп тұрабыз залына. Һәм шундай зур вакыйга быел январь айында Elfiye Avzalованың 90 еллыгы. Бу бик зур вакыйга. Бу шундай бүйек җырчы, легендар җырчы, халкыбызның зур җырчысы. Ул инде ел буе дәвам итәргә тиеш бу юбилей. Шул җәһәттән біз журналның гыйнвар санын Elfiye Апага багышланган язма белән башлап җибәргән идек. Анда инде махсус планлаштырдык. Elfiye Апа Авзалованың кызы Зөлфия ханым, Зөлфия Немачанова Авзалова белән әңгәмә ул безгә башта ук әйтеп куйды, эксклюзив интервью бирәчәкмен диде. Миңа бу эшне тапшырдылар редакциядән, чөнки мин инде тәҗрибәм буенча башкалардан олорак та һәм тагын бер ягы бар әле. Мин Elfiye Апаның якташы, үзем дә Актаныш районыннан бик борчы булып та, дулкынланып та бу эшкә алындым. Төрле мизгилләр күз алдымнан узды Elfiye Апага бәйле. Без инде аның җырларын тыңлап, аның концертларына үле язып барып, билетлар алып, тыгычырат тұрып, басып карарга да риза булып йөргән кешеләр идек. Elfiye Апаны искә төшерергә шулай матур иттереп. Рәхмәт, хәерле кичләр, кадерле дуслар. Рәхмәт килгәнегез өчен. Менә Сөембикә журналы белән бергә уйлаштык та, шундый кызык чара үткәрергә дип ризалык бирдем мин, чөнки бер атна элек кенә кайттым. Чит илдән балалар янына барган идем. Шуңа күрә әле мин әйтәм, уф, җыклыйм, төнлә җыкламыйм, җөрим, иртән ятам җыкларга дип шулай итеп әйткән идем. Әмма ләкин Аллага шөкер, субханалла, бүген формада дигән сүз. Нәрсә әйтәсе килә? Во-первых, иң башта сезнең сайтта язылган бит. Бу теге истәлекләр. Менә сез әйттегез, якташлар. Чыннан гына ул бит туган, үзе туган ул Яңакабан авылы Башкортстанда. Актанышка ул килде, кайчан аңа 5 яшь вакытында әнисе вафат булды, тиф белән авырып, кинәт үлеп китте. Әнинең тагын 2 сеңлесе бар иде. Берсе Флүрә, икенчесе Гөлсирин. Шуңа күрә Флүрәгә 3 яшь иде, Гөлсирингә 2 ай ярым иде. Әтисе балаларны карарга дип кайдыр киткән һәм югалган шуның белән. Кайтмаган, балалар бер үзе калды. Шуңа күрә авыл нәрсә эшләргә белмиләр. Шушы Яңакабан, Калтасинский район инде, Калташ районы, Калтасы, да? Шунда алар уйлаганнар, бөтен гаиләдә күп бала, ачлык, хәерчелек, 37-38 еллар бик авыр иде бөтен СССРга, Советлар Союзында бик авыр иде. Шуңа күрә беркем дип бер нәрсә бирмиләр иде. Без ач җирдек, бу бәләкәй баланы кем ашатаганы. Авылда уйладылар, бу балага салкын сөт эчертеп, шушы бала 2 көннән үлеп китте. Мәрхүм. Соңыннан Elfiye Avzalованың әнисенең бер туган апасы булган. Ул яшәгән Җыракай Закирә Камашева, менә ул бер туган апасы иде, әнинең әнисенең. Ул Актаныштан килеп, шушы 2 баланы алып киткән Актанышка. Шуның белән бу балаларны коткарган үлүдән, ачлыктан. Барыбер Актанышка килеп, бик авыр, анда да тормыш бик авыр булган. Закирәттәй дип, әни шулай дип әйтә иде, Җыракай дип атаган ул аны.
Ул Актанышта эшләгән, короче, ничек әйтим, хәзер гафу итегез. Татарча ничек әйтергә? В поле, кырда. Менә шул кырда әз генә булса да ярма бодай җыйган. И шуны кесәгә тыгып куйган. Балаларга моннан он эшләп, балаларга бер нәрсә пешерермен дип, шулай итеп алган. Тегене тотканнар. Һәм судит иткәннәр, һәм төрмәгә утыртканнар. 7 елга. Ул 7 ел утырмаган, 3 ел ярым ярты строкны шунда утырып чыгып, балаларны әлбәттә детдомга биргәннәр. Алар каядыр яшәргә тиешләр иде. Хөкүмәт аларны алган. 2 төрле детдомга урнаштырганнар шул 2 баланы, белмим нишләп. Әни дә әйтә иде мәрхүм, нишләп инде шушы 2 бер туган баланы аерырга нәрсәгә кирәк булган дип, шунда ук Актаныш районында булган. Менә шунда үсеп, аннары җыракай чыккан төрмәдән әнигә барыбер укырга кирәк иде, шуңа күрә детдомда ул дәвам итте яшәүне. Теге жал көннәренә инде җыракай үзенә алып китә иде икән. Әни исенә төшерә, миңа әйтә, менә беләсеңме дия, бик авыр булды инде, детдомда үсү бик авыр булды дия. Барыбер кеше балалары бит инде без дия. Хөкүмәт барыбер ничектер тырышкан аларга булышырга, ашатырга. Менә Пәрәмәч турында әйтәсем килә, шуңа күрә барам мин Пәрәмәч янына. Шул гел самодеятельность теге мәктәптә әйтәләр, әйдә Әлфия җырла матур тавышларын, мин теге борынгы җырларны кемдер җырлый иде, шуны ота идем дә ди, шуны җырлый идем ди. Халык әйтә иде ди. Ой, шундый матур җырлыйсың. Шуннан китте әнинең теге самодеятельность, теге катнашу самодеятельностьта. Һәм әни нишләп Пәрәмәч турында һәр тагын кире борылып китәм. Әни әйтә, җыракайның бар иде дия ире. Менә ял көннәренә әни шушы әбигә инде җыракайга киткәндә, шунда дия бер нәрсә пешерәләр, нәрсә пешергәндә инде. Бәрәңге, иң яхшысы бәрәңге, эпекәй булса бөтенләй бәхетле. Менә шулай итеп, шунда бер бәрәңгене ашадым, икенчесен алырга тартынган идем ди. Теге жизненең шундый ди, күзем белән карадык. И менә прям ди курыктым ди. Ялдым ди. Мин бер үзем генә түгел бит. Алар да ашыйсы килә дип, аларның балалары юк иде. Җыракай балаларсыз иде. Шуңа күрә тагын ди тартылып тора, кулым ди. Күрмәсәң генә ярар иде. Бер бәрәңгене тагын тартып алым. Менә булай итеп калам ди, теге кеше күрә ди, шундый нишләп син гел бер үзең, син монда бер үзең генә түгел дип, шулай итеп ачулангач, әни уже үскәч, уже ничек әйтим, уже шәхес, бик популяр җырчы булып киткәч, әни кайта иде гастрольдән, менә сез искә алдыгыз. Как раз яңа елларда ниләргә өйгә кайткач, бер зур, менә мондай эмалированный таз, менә булай иттереп, итне чыгарып, анда чыгардылар бөтенсе, суганны, бер чиләк суган, ул суган бик күп сала иде. Сугансыз тәмле булмый ул дип, шулай иттереп, аны мясорубкадан ярый хәзер без. Әйе. Анда бит менә булай иттереп, җылый, берсе суган, икенчесе теге итен эшли, теге фаршны чыгарып нитеп, шуна эшләп, зур иттереп, зур шушы тазга куеп, менә мондый пәрәмәчләр. Шуңа күрә без, миңа күбесе сорыйлар, нәрсә соң, нинди отличие, нинди айырма, менә обычный пәрәмәчтән, мин әйтәм, размер. Мин әйтәм, әни, нишләп син мондый зурны эшлисең? Менә
Әне яратайды теге Бұл. әйе. Олай айтайды. Жанкай, менә минем бәләкәй чакта шундай ашыйсым килә иде. Кемдер безгә кунакка килсә, менә икенчесен алыйм микән, юк микән тартылып тормасын өчен менә шундыйны ясый иде. Ә мин бит әни белән тоже гастрольләргә җөрдем. Мин теге чакларда бик яхшы сөйләшә идем татарча. Мине бозып бетерде чит илләр. Вот, шуңа күрә әйтәсем килә, гастрольләрдә булганда, Себердәге гастрольләр. Себердә, ой, Чәчәкләр. уф, Себердә. Менә беренче гастроль булды минем өчен. Без киттек Төмәнгә. Кыш көне. Кыш көне анда Төмәндә иң зур площадка, белмим хәзер, 2000 посадочный урын, это просто нефтяникларның дворец, ты, наверное, знаешь. Спорт сарайында. Спорт сарайында түгел. Нет, нефтяник назывался прямо концертный зал какой-то. Вот я тогда, это советское время, мин шаг каттым, мин айтам, ничего себе, такой зал огромный, ну ладно. И нам администратор объявляет 5 концертов у нас сегодня. Көнгә. 5 концерт. А вообще 4 концерта в Тюмени. 5 концертов. Первое начало, у вас, говорит, в 10 утра первый концерт. И мы начали работать. А у Альфия Авзаловой манера. Гафуитекс перешла на русский язык. Будет, наверное, извините, ладно? Сагатунда в 10 часов, которое начало, мы, значит, думаем, ну ладно. Но ты ей говорит, бригадир, ты сократи концерт, потому что, чтобы ты успела переодеться на первое отделение опять. Это же 5 раз надо сделать. И она говорит, не, ничего сокращать не буду, они же такие же деньги платили. Не, ничего не сокращается. Музыканты устали, все. Одна Альфия Авзалова не устала. Переодевается и 3 раза. Она одевалась 3 раза, чтобы наряды, вот, которые вы видите, да, эти наряды, вот это вот она все это одевала. И она говорила, никаких поблажек, никаких, все должно быть для всех одинаково. Хәзер караоке чыгарабыз Альфия Авзалованың 100 җырыннан караоке чыгарабыз. Ул бик зур эш. Ул уже башланды. Аксу компаниясе аны хәзер эшкәртә, эшли. Һәм тагын Алла биргән булса, Камал театры сәхнәсендә музыкаль театр, музыкаль спектакль чыгачак. Альфия Авзалова, Альфия апа турында. Сез беләсез инде Курчак театрында Альфия дигән бик матур спектакль бар. Илгиз Зайниев куйган. Анда, ну, гениальный минемчә спектакль. Альфия Авзалованың фонограммасы, җыры һәм Курчаклар уйный. Туган көн тирәсендә халыкны шыгрым җыйды. Әйе. Шуңа күрә әйтәсем килә, монда музыкаль спектакль. Кем главный рольләрне уйный, анысын пока әйтмибез. Чөнки сценарий язылып кына бара әле пока. Алла бирсә, менә декабрьләрдә әнинең 90 еллыгының теге финишында, юбилейның годның елының премьерлар булыр дип ышанам. Һәм инде менә фестиваль конкурс безнең булачак сентябрьдә башлыйбыз. Ул узачак Казанда, иң башта онлайн, аннары Салих Сайдашев мәдәни культурный центрда, үзәгендә булачак, Алла бирсә, отборочный бәйге. И менә шуларны сайлап итеп аларны, иншалла, күп урын булмаячак, конечно, но гала концертка чакырабыз. Дип уйлыйм. Барыгызга да башкорт халык җыры Элмәлек. Альфия Авзалова репертуарыннан сез барыгыз да беләсез дип уйлыйм. Ай, Элмәлек, ай, Элмәлек, Элмәлек тундарна beskimedek, elle yeşillik, elle serlik. Uzağanı ömer keyne,
sizmedik. Oppak miken, yumşak miken, canıyımның kulları, salavat kuperrekelek suğa bargan yolları. Akşa batağı yok, şabata başı kıyıp, sızılıp gitken karamıyak, nişe gübersin kıyıp. Kamaletone, kamaletone, kamalıla bulsa da bustalı yok. Aşağın işken şakta dostlar köp şol, başka bele düşkende birevde yok. Oppak miken, yumşak miken, canıyımның kulları, salavat kuperrekelek suğa bargan yolları. Akşa batağı yok, şabata başı kıyık, sızılıp gitken karamıyak, nişe güversen kayak.